Bugün biz eminlik temasından başlarımızda. Uzgan yollarda naqmine saban toyu gününe Respublikada 2 yangın çığa. Boltaşta G'oyle uramda qola, Qozanda bir ir yanı bule. Gümümen bu yılның pajarlar statistikası korkunç tüs ola başladı. Bizde yıl başından 2464 yangın çıkkan. Bu былтырғы bilen çağıştırıp qarasaq 22%-qa köbürek indi. Bu bit әлі yangınğa qarşı kürəş rejimi kirtip, көрülgen şoralarını orttıra turupta. Ural ham Künbatış Sibirdagi yangınlar fonunda biznikiler zor bulup көрünmese de her herge ezir bulurga kerekti jitekşilik. Olar jirli hakimiyet territoriyelerini soqlauны toğusынша təxmin etmedi. Urmanға tirep yurt salу, avulda su gidrantı işlemeu, ona iltüşü yolunun bulmauı tüp problemalarını Rani Abdrahmanova көріп қайтты. Біздің янгын ташландық чүпліктен келді, Қыраша тез арада урман фондына келіп жетті. Меңлебай урманчылығы бұл. Ул кінні жил көшлейді де урманчылар. Икарада суқалаған паласа болуға қарамастан, ут башта қыры өленген, оннары урманға көше. Ярты гектарда ағаш yanған. Мусорный пакетлар білен урманға açып келді. Расстояние ерак түгіл біздің, 700 метр всего лишь. Но, несмотря на это, утны сөндірәлдік. Сүндірірге үлгірмәселер хәлінің нешік темамланашағын кім біле. Мұнда урманға тіреліп диярлік урнашқан ауыллар бар. Бұл біздің яңа гидрант, өткен жылы көйганик, үзай дәрі салымға. Тілесе қойшан келіп су алырға мүмкін делер Кишушат ауыл жерлігінде. Мұнда яңғын сүндіру посты юқ. Бүтін үміт мұндан 7 шақырымда урнашқан яңғын сүндіру бөлігіне. Ауылларында йылға күллер бар, машина түшіп су тұтыралсын үшін yol салынған. Бұл бетінде жәйіні көріп тұрасыз бек қыры келді. Ут ягулар, ычыраклар болса инде һәр бер төтен чыккан җирләргә барып кисәтүләр ясыйбыз. Саклык чараларын күрергә тырышабыз инде. Ел башыннан Татарстанда 2000 ярым янгын теркәлгән. Аларда 57 кеше яны бүләм. Бу былтыргы белән чагыштырганда 22%-ка, ягъни 4-тән 1-гә күбрәк. Күрсәткечләр арту республиканың 33 районына кагыла. 7 районда янгыннар да, аларда үлүчеләр саны да арткан. Аксубай, Әлки, Буа, Биектау, Яңа Шишмә, Питрәш, Актаныш. Янгыннарны киметү максатыннан Татарстанда ел сайын апрель-май айларында янгынга каршы махсус режим игълан ителә. Быел ул 17 апрельдән 10 майга кадәр дәвам итте. Әмма шушы чорда кыры үләнне ягу тулысынча тыелса да, гомумән әлеге юнәлештә нинди генә чаралар күрелсә дә, ел сайын янгыннар теркәлеп тора. Быел 500 ут күз булды, аларда 8 кеше һәлак. Һәм ут күзнең төп сәбәбе нигездә кыры үләннең януы. Урман буенда урнашкан авылларга айрым игътибар. Татарстанда шундый 116 торак пункт бар. Аларның 100-дә янгын куркынычсызлыгы таләпләре тулысынча үтәлми. Ни өчен шулай? Уткүз чыга калса, монда нишләргә җыйналар? Бу атнада министрлар кабинетында узган гадәттән тыш хәлләр комиссиясе утырышында шул хакта сөйләштеләр. Кайдадыр шул суга килү пирсларын ясалар, кайдадыр җимерләр, кайдадыр яңадан ясарга. Шуның өчен ул һәр көнгә эш ул. Кагыйдә без уларның зурысы урман белән торак пункт арасында ераклыкны сакламау. Республиканың 11 районында 28 авылда йортлар агачларга тирәлеп урнашкан. Менә Биектау районының Урманчы бистәсе, главный урамындагы йортлар агачлар белән күрше. Гәрчә арада ераклык һәм минералләшкән полоса булырга тиеш. Кисәтәләр инде алар нишләсеннәр хәзер? Тизегән, сатып алган ул җирне. Кемнеңдер әбиләре, бабалары торган ул урында просто яңартып җибәргәннәр. Менә бер нишләтеп булмый. Анда тракторда кертеп булмый. Дачный амнистия дигән әйбер бар. Дачный амнистия буенча жир собственники дип әйтәм инде, любой жир собственники безгә килмичә генә үзенең иен оформлять итеп учетка бастырырга мөмкин иде. Так что ул безгә килмичә дә урманга терәлеп торган участокта иен тизеп куяла. Без хәзер Урманчы бистәсендәге Авражная урамында, әлеге урман буенда урнашкан, менә аның соңгы йорты. Әлеге йортның рәшәткәсеннән урмандагы иң якын агачка атлап санап барып карадык, 25-30 адым. Димәк, ике арада ераклык бар, әмма минералләшкән полоса юк. Кагыйдә без уга әлеге полосаның дөрес сызылмавы, авылда шүп яндыру өчен урын әзерләнмәве дә керә. 67 авылда янгын чыга калса, су тутыру урыннары җитми. 2 авылда Лаешның Соколовка һәм Менделеевскийның Рус сарсазында тышкы су алу чыганаклары бөтенләй юк. Республика авылларындагы 25 000 янгын сүндерү гидрантының 1000-гә якыны ватык. Шуларның берсе Бөрел авылында була. Кисәтүдән соң ук төзәткәннәр. Бу безнең әзрәк смещенный булды люк, пожарный гидрант колонкасын барганда әзрәк тиядер кырыга. Шуңа күрә пожарнадорлар предупреждение инде, эшләп куйган. Без аны эшләп куйдык. Берледә шундый 20 гидрант бар, тагын күл ясаганнар. Кайбер вакытта бит инде районнан килергә тиештәр. Алар тиз арада килеп җиткәнче үзебезнең пожарный машиналарны тутырга кирәк. Үзебезнең территориядә безнең пожарный часть тоже бар. Периодически посматривайте, пожалуйста.
Жетекшілер, сіз бит үзігізнің қол астындағы хужалықны қайғыртушылар. Вақыт қарағыз, нәрсе түзік, нәрсе жемірік хәлде, су ала тұрған юллар. Мұнда бит юғары сыйфатлы асфальт, кең юл салу турында сүз бармай. Қояндар ярдәм килгәнлегенә көтеп утырырга ярамый. Шара күрергә кирәк. Жавапсыз кешеләргә прокуратураны җәлеп итәргә. Урманнарда янгынга каршы кертелгән режимны кырылык сәбәпле яңадан кертергә җыйналар. Көріп тұрасыз, яңғырлар юк. Яңғырлар болса да, ол локальный гына узып тора, ол җитмей бүгенге көнне. Шулай ук быел законга үзгәреш кертелгән. Агачлар бик якын урнашкан авылларда урман һәм торак пункт территорияләрен билгеләп, урманнарны кисергә рөхсәт итәчәкләр. Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Ирек Хәбибуллин, Данил Филатов, Адымнар.